Сәлем шаян дусларым. Білем, сіз сәяхат итәргә яратасыз. Сәфәргә үзебез белән яхшы кәйф һәм елмаюны юлдаш итеп алыйк та юлга кузгалыйк. Без бүген Дөнья океаны буйлап сәяхәткә чыгабыз. Дөнья океаны планетабызның иң зур һәм бик әһәмиятле табигый объекты. Дусларым, күз алдына китерегез, Тын океан гына мәйданы буенча планетаның барлык утраулары һәм материклары мәйданыннан зурырак. Океан төбендәге серләр һәм табышмаклар, алар бүген дә ачылып бетмәгән. Анда безгә таныш булмаган гаҗәеп дөнья ачыла. Беләсезме, 20-нче гасыр урталарында балыкчылар Африка ярлары буенда бер балык тотып алалар. Бу балыкны моннан 100 миллион ел элек үлеп беткән дип санаганнар. Әввел океанда рәхәтләнеп яши биргән. Материклар, утраулар Дөнья океанын төрле өлешләргә, океаннарга һәм диңгезләргә бүлә. Дуслар, картага күз салыгыз әле. Океаннар арасында да шик бар. Әлбәттә, шынлыкта су өстендә бер нинди дә шик үткәрелмәгән. Ул шик нәкъ менә шуннан үтә дип кешеләр генә үзара килешкәннәр. Мондый шикләрне шартлы шикләр дип атыйлар. Дөнья океанын гадәттә 4 океанга бүләләр. Планетабызда 4 океан барлыгын беләсездер инде. Шулай бит? Тын, Атлантик, Һинд һәм Төньяк Боз океаны. Нәрсә дисез? Ялгышасың? 5 океан дисезме? Әйе, кайбер галимнәр тагын 5нче океанны да аерып күрсәтә. Ул Антарктиданы әйләндереп ала һәм Көньяк яисә Көньяк Боз океаны дип аталырга мөмкин. Галимнәр бәхәсләшә торсын, ә без әлегә 4 океан бар дип саныйк. Димәк, материклар һәм утраулар бердәм Дөнья океанын 4 өлешкә, 4 океанга бүлә. 4 океан арасында иң зурысы Тын океан. Ул планетабызның яртысын диярлек алып тора. Тын океан иң зуры гына түгел, иң тирәне дә. Иң тирән Мариана батынкылыгы да әлеге океанда урнашкан. Аның тирәнлеге 11022 метр. Океанга бу исемне Фернан Магеллан бирә. Тын океанны сәяхәтченең дөнья тирәли беренче сәяхәте вакытында бер ай эчендә көнчыгыштан көнбатышка үтәләр. 1519-22 елларда була бу. Бөтен сәяхәт буена океан гаҗәеп тыныч була. Бу хәл Магелланга аны Тын океан дип атарга нигез бирә. Тик Тын океанның исеме җисеменә бер дә туры килми. Тын океан планета океаннары арасында иң тынычсызы һәм дәһшәтлесе. Атлантик океан зурлыгы буенча 2нче урында тора. Ул иң еракка сузылган иң тар океан. Иң еракка сузылган иң тар океан. Кызык. Ә холкы белән ул бер дә Тын океаннан аерылмый. Нәкъ шундый ук кырыс холыклы. Дулканнарының биеклеге 3 катлы йортны да узып китә. Күз алдына китерәсезме, дуслар? Һинд океаны Атлантик океаннан кечерәк һәм зурлыгы буенча 3нче урында тора. Ләкин аның мәйданында Төньяк Америка, Көньяк Америка һәм Африка рәхәтләнеп урнаша алар иде. Һинд океаны океаннар арасында иң җылысы да. Хәтта Төньяк өлешендә дә аның сулары 35 градуска кадәр җылына. Һәм ниһаять, океаннар арасында иң кечкенәсе һәм иң сае Төньяк Боз океаны. Чагыштыру өчен ул Тын океанга караганда 14 тапкыр кечерәк. Димәк, дуслар, әйдәгез истә калдырыйк. Дөнья океанының мәйданы 361 миллион квадрат километр. Ул җир планетасы өслегенең 70% була. Ә Дөнья океанының табигать һәм кеше өчен әһәмияте нәрсәдә соң? Беләсезме? Дуслар, исегездә калдырыгыз. Дөньяда бар кислородның яртысыннан күбрәге океанда ясала. Океаннар климат белән идарә итә. Алар эссе һаваны экватордан полюсларга күчерәләр. Дөнья океаны булмаса,
кышлар салкынрак булыр иде. Аннан кала океан дым бирүче. Океан өслегеннән даими рәвештә су парга әйләнә. Аннан болытлар хасил була. Су үсемнәрдән дару, буяулар, крахмал, кагаз ясыйлар. Һәм инде әлбәттә океан безне ризык белән тәэмин итә. Океан нинди генә зур булмасын, без кешеләр аңа сак карарга, байлыкларын сакларга тиешбез. 8 июнь бөтен дөнья океаннар көне икәнен белә идегезме, дуслар? Диңгез һәм океаннарны саклау кешелек дөньясының иң мөһим мәсьәләләренең берсе икәнен онытмасак иде, дуслар. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Очрашырбыз.